Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хозур ТВ телеканалында ураза турында сөйләшәбез. Һәм уразага кагылышлы иң четерекле мәсьәләләргә Татарстаныбызның иң гыйлемле хәзрәтләре җавап бирә. Уразаны biz bitinde urazаны biz ol dindede bulsa özünün tegi fizik yaktan kamilleştiriu için tugul dip күрсәтәбез, çünkü ol bizning ruhi kamilleşu mümkünligi. Şuna göre de indi urazadan dindede bulsa min özümнің менә аш казанымны төзәтим дип андый тegi максат куеп ул бик дөрес булмас, çünkü ул аның төп максатына инде бөтенләй юкка чыгару мөмкин. Шуңа күрә дә әлбәттә Аллаһ Таала ризалыгы өчен, рухи яктан инде чистару өчен Аллаһ Таала мине менә гынахларымны кичереп, инде тоткан уразаларымны кабул итсен дип, мин аны беренче чиратка инде менә рухи максатлар куярга кирәк. Әлбәттә, коллективлар төрле бит инде. Алар татарлар гына түгел, башка милләт халыклары, дин халыклары. Әлбәттә, алар ягыннан инде мөмкинлек булса, чыгып башка җирдә ашасалар да яхшы булыр иде. Бәлки андый мөмкинлек юктыр. Һәм шуңа күрә бу проблеманы да инде яисә бу коллективның эчендә хәл итәргә кирәк. Бер-береңә игътибарлы булу, бер-береңнең инде дини менә тоткан йолаларын тану, әлбәттә, ул бик мөһим нәрсә. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип иншаллаһ сау булышабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.